Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар, Müslüm телевидениесі үзенең тапшыруларын дәвам итә. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Бүгенге чыгарылышта. Җыелышларда авыл сулышы, халык яшәеше җыеннарда күренә. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл. Кышкы Спартакиада ахырына якынлаша. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Яңавыл авылы гражданнары да узган елга нәтиҗәләр ясап, агымдагы елга бурычлары билгеләде. Авыл җирлегендә узган җыенда катнашучылар чыгышлар тыңлап, җирлек эшчәнлеге белән танышты. Башкарылган эшләрнең җирлек халкы мәнфәгатьләрен кайгыртып эшләнүләрен дә билгеләп үттеләр. Җыенда район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, җаваплы бүлек җитәкчеләре, авыл җирлеге депутатлары һәм авыл халкы катнашты. Җирлек башлыгы Галина Романова узган елда җирлектә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады, агымдагы елга куелган бурычлар белән таныштырды. В сельском поселении насчитывается 181 жилых хозяйств. Из них в селе Новые Усы 164 хозяйства, в том числе 16 пустующих. В деревне Бекмесь 44, 11 пустующих домов. Отрадно, что в 2025 году возведены 3 новых дома, 2 из которых уже заселены. В последние годы много внимания уделялось регистрации домов и земельных участков, в связи с чем 100% были выявлены права обладателей существующих объектов. Волонтерлык хәрәкәте һәм алар тарафыннан эшләнгән эшләр хакында хәрәкәт җитәкчесе Валентина Игошева сөйләде. Җирлекнең ветераннар советы рәисе Гөлсинә Пискунова да соңгы елларда күп үзгәрешләр булуын билгеләп үтте. Участок полиция инспекторы Илдар Маников Яңавыл авыл җирлегендәге оператив хәл белән таныштырды. Яңавыл урманчылык урманчысы Сергей Романовның чыгышында катнашучылар өчен файдалы булды. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов Яңавыл авыл җирлегендә башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады. Сокланып, кенәшәргә кирәклегезгә, шуннан да барлык республикадан инде программалар тормышка ашырыла. Алар инде сез җирлектә дә моторына инде эшләп киләләр. Инде клублар, мәктәпләр ремонтланды, фаб төзелде, юллар төзекләндерелде. Инде күпергезнең зур проблемасы бар иде, аны ремонтлап куйдылар. Җыенда катнашучылар да җирлектә башкарылган эшләрдән канәгать булуларын билгеләп үттеләр. Чыгыш ясаучылар авылдашларын киләчәктә дә шулай бердәм булып яшәргә һәм эшләргә чакырдылар. Да, в нашем сельском поселении идет работа по разным направлениям. Идет хорошо, активно, народ участвует. И мы надеемся, что самовложение в 2026 году будет собрано 100% и будут сделаны те работы, которые будут запланированы. Үткән елларны күз алдына китерсәк, менә мин шуны күз алдына китереп утырдым кичәдән бирле. Авылда нинди үзгәрешләр булган, кайсы якка үзгәргәнбез без. Үзгәрешләр бары тик уңай якка гына. Һәм моның һәрберсе өчен халыкка һәм халыкның җитәкчесе булган авыл җирлегенә бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Җыен авыл халкының рәхмәт сүзләрен җиткерү белән төгәлләнде. Димәк, җирлектә катлаулы һәм борчыган мәсьәләләр юк. Бүген авыл халкының канәгать булуы ул җирлек башлыгыннан гына түгел, район һәм республика җитәкчелегеннән дә канәгать булуын дәлилли. Фәридә Гаентинова, Динар Нортинов, Müslüm телевидениесе. Авыл җирлекләрендә җыеннар дәвам итә. 26 гыйнвар көнне шундый җыеннар Крешуран һәм Верешбаш авыл җирлекләрендә үтте. Аларда район башлыгы Альберт Хуҗин катнашты. 5 авылны үз эченә алган Крешуран авыл җирлегендә 243 хуҗалык исәптә тора. Һәр авылда да урамутлары җитешле юлларга ремонт үткәрелгән. Халыкның су белән тәэмин итү буенча да соңгы елларда күп эшләр башкарылган. Җирлектәге барлык хуҗалыкларга да су кергән. 74 елда онны бетергәч, комсомол путевкасы белән килдек. Инсат фирмасына 2 кыз идек. Иң башта куллар белән саудык, яңадан соң безгә группалар биреп, группа белән эшли башладык. Яңадан ниләр техникалар булды инде. Шу. Бөтен әйберләр бар, Аллага шөкер, сулар кергән, газлар кергән. Бөтенесе өйдә. Аллага шөкер. Авыл җирлегендә хәзерге көндә яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кешенең суы кергән өенә, газы, өе җылы, юллар ачылып тора, урам яктыртылып тора. Аллага шөкер бөтенесенә. Менә быел былтыр инде безгә авыл җирлегенә трактор бирелде. Трактор белән юлларны бер тындырмыйча карда төшермичә ачып кына торалар. Аллага шөкер. Яшәйсе, тик авылда халык кими хәзер. Өлкән бу халкы гына калып бара. Үзара салым акчалары җыела, максатчан файдаланыла. Авылда клуб бар,
китапхана бар, кибет эшләп тора. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә әле мәктәбебез эшли. Укытучыларыбыз бит коллектив җитәрлек. Укучылар саны гына инде кызганычка каршы кимеп бара. Жиында Тошилга авылыннан Минзеләгә чыгып китә торган юлны ремонтларга дигән фикер яңгырады. 2027 елда Мөслим Крәш-Шуран юллары арасына да асфальт салыныр дип көтелә. Тотшура мәктәбе алдагы уку елына ябылыр дигән сүз дә булды. Балалар саны кими булганнарның да район үзәгенә йөреп укулары мәгариф учреждениесенең ишегенә йозак салырга мәҗбүр итә. Вәрешбаш авыл җирлеге җыены Иске Вәреш авылы мәдәният йортында узды. Җирлектә яшәүче халык шәхси йортларын ныгыту, ремонтлауга зур игътибар бирә. Яңа йортлар төзелә. Җирлектә мал саны кимүгә таба булса да, шәхси хаталарында күпләп мал асраучылар да шактый. Безнең Вәрешбаш җирлегендә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Баганада утларыбыз янып тора. Һәр вакыт юлларны чистартып торалар. Өмәләрдә йөрибез, зияратларыбыз чип-чиста. Авыл җирлеге башлыгыбыз Зөлфиягә без бик рәхмәтлебез. Һәм аны бик озак эшләвен телибез. Күп эшләр башкарылды. Рәхмәт авыл советына иреммәде. Менә зияратларны әйләндердек, яңа участокны арттырдык. Тормыш булырга шансы да кирәк икән. Ана юлларны асфальтировать итте. Аны әйтеп бетергесез, бүгенге көндә мотор эшләп халык сөенә, халыкларны сөендерә. Калган эшләр күп. Һәр хәлдә дә акча кирәк. Акча булса, ул аны үти. Соңгы елларда ул юллары торышы бик яхшы дәрәҗәдә. Ике авылда да урам юл киселешендәге юлны күтәртеп, канау казып торба урнаштырганнар. Безнең җирлегендә бик яхшы эшлибез дип әйтергә кирәк. Авыл советыннан бик канәгатьбез. Безнең өчен бик нык тырыша. Авыл өчен генә түгел, без бит инде бер генә авыл түгел. Шулай булгач, без аны бик якын итәбез. Аның өчен bütün эшләгәннәрен, bütün өйләрен ул әйткән әйберләрне эшләргә тырышабыз. Безнең авыл җирлеге бик дус, Аллаһка шөкер. Өмә булса да, бәйрәм булса да, барсына да бергә эшлибез дә, яшибез дә, Аллаһка шөкер. Вәрешбаш авылында халык сорауы буенча Сабантуй урынын күчергәннәр, яңа утыргычлар ясалган. Бу эш Иске Вәреш авылы Сабантуй мәйданында да башкарылган. Халык көче белән бу елны Вәрешбаш елгасы аша салынган күперне ремонтларга ниятлиләр. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгълүмат җиткерү һәм игътибар җәлеп итү яшьләр берләшмәләре өчен мөһим күнекмә булып тора. Район мәктәбе укучылары беренчеләр хәрәкәтенең тәҗрибәле җитәкчеләреннән кыйммәтле белем туплады. Тулырак Гөлназ Җәлилова репортажында. Медиа мәйданында мөһим бурычлары булган алдынгылар хәрәкәте активистлары һәр вакыт эзләнүдә. Мизгел яшьләр үзәгендә әлеге хәрәкәтнең региональ бүлеге белгечләре район мәктәпләре укучылары өчен медиа укыту үткәрде. Прекрасная возможность изящно, не грубо, скажем так, и интересно вести свою страничку так, то есть можно не допускать каких-то ошибок, чтобы потом тебе за это не было стыдно, например. Да, интернет помнит все. Да, интернет помнит все. Вот это, поэтому я думаю, что и вам это будет полезно. Очрашу барышында мәктәп укучылары һәм башлангыч оешмаларның җитәкчеләре яшьләрне җәлеп итә торган кызыклы контент булдыру серләренә төшенде. Бүгенге көндә инде әлеге сорау бик актуаль дип уйлыйм, чөнки укучыларыбыз бик актив рәвештә үзләренең каналларын алып баралар һәм инде бүгенге уку аларга менә әлеге хәрәкәтне үзләренең битләрен тагында камилләштерер дип уйлыйм. Социаль челтәрләрдә активлыкның әһәмияте, яшьләр берләшмәләрендә аны арттыру юлларына өйрәнү бүгенге көндә үз блогларын алып баручы активистлар өчен файдалы булды. Миңа бу сөйләүләр бик ошады. Мин бу җиргә соцсетларыма алып барырга өйрәнергә, нинди постларны дөресрәк куярга икәнен белер өчен килдем. Әле элек Казанга да барганым бар иде, шуңа монда Казаннан килгәч кешеләр бигрәк тә җайлы булды. Мин 3 ел буе үземнең Telegram каналымны йөртәм. Мин анда үзем тормышым турында сөйлим. Күп видеолар төшерәм дусларым белән анда. Без әле мәктәптә мотор клиплар төшерәбез, мотор видеолар, балаларны биетәбез.
Шара барышында медиа активистлар үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Интерактив чаралар кулланып, алар әзерләгән материалларга анализ ясарга да мөмкинлек тудырылды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җәмигъ мәчетендә әйтер сүзем бар сезгә исем астында хатын-кызлар арасында вәгазь бәйгесе үтте. 2018 елдан бирле оештырылып килүче динебез һәм туган телебезнең кыйммәтләрен, күркәмлеген аңларга өйрәтүче бу чара конкурсантлар арасында да, томашачылар арасында да зур популярлык казанды. Бүгенге җыелышыбызның сәбәбе ул да исә Аллаһы Тәгалә биргән телнең дөрес итеп куллануы, Аллаһы Тәгалә биргән гыйлемнең һәм ала торган гыйлемнең дөрес итеп кешегә җиткезә белүебез. Вәгазь бәйгесе ислам динен популярлаштыру, кешеләрне борчыган сорауларны ачыклау, дин тотучы хатын-кызлар арасында талантлы вәгазьчеләрне барлау максатыннан ел сайын оештырыла. Чараның быелгысына да чыгыш ясаучылар ныклы әзерлек белән килгәннәр иде. Үзебезнең район авыстайларын, район кешеләрен үзебезнең тирәгә тарту, үзебезнең тирәгә туплау нияте белән без шушындай быел район күләм итеп үткәрергә ниятләдек. Авыллардан авыстайлар әзерләгән, авылларда мәчет яны курсларына йөри торган апаларның да килеп шушылай итеп, матур итеп вәгазь сөйләп китүләре безнең һәрберебезнең күңеленә хуш, һәрберебезнең күңеленә якын. Елгабаш авылы абыстайы Эльза Әминованың бәйгедә беренче тапкыр катнашуы, аның чыгышы тамашачы хуплавы номинациясендә бүлеккә лаек булды. Дингә тартылучылар күп, авылда 16 кеше мәчеткә укырга йөри. Һәм бик теләп катнашучылар бар. Киләчәктә дә өметләнеп торабыз инде. Халыкка шундый дин турындагы белемне тарату ул кирәкле гамәл. Бәйгедә иң яшь катнашучы һәм иң өлкән вәгазьче аерым номинациядә бүләкләнә. Зәмдәрия Дәүләтшина 9нчы дистәсен вакласа да бәйгедә ел сайын катнаша. Сиңа әйтер сүзем бар, вәгазь кичәсендә катнашуым белән мин бик горурланам. Бер елны да калганым юк. Һәр елны да үзем булдыра алган кадәр вәгазь сөйләргә тырышам. Бәяләү комиссиясе бәйгедә катнашучы һәркемнең ныклы әзерлек белән килүен билгеләп үтте. Диләрә Хәбибуллина һәм Рәүфә Шәмдинованың чыгышлары иң яхшылары дип табылды. Викторинада катнашучылар да бүләккә лаек булды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән саубулашып торам. Исән-имин булыгыз. Алда сезне безнең җырым сиңа бүләгем тапшыруы көтә.